Китап ул тормыш кызгысы, китап билим шишмәсе. Китапханә ул бик күп мәгълүмат, тарихи ядкәрләр, аң билим, мәгърифәт тупланган йорт. Түбән Каманың китапханәләр системасына быел 45 ел. Ул үз эченә 16 шәһәр һәм 28 авыл китапханәсен берләштергән тарихи китапханә дөньясыннан хәбәрчебез язмасы. Китапханәләр системасының 7-нче филиалы Түбән Камадагы беренче балалар китапханәсе. Ул вакытта ул 25 квадрат метр мәйданда гына урнаша. Китаплар саны да аз була. Тик укучылар китап алырга чират торалар. Быел китапханәгә 56 ел тула. Тын аллея урамына ул 2017 елда күчерелә. Китапханәгә безнең балалар киләләр. Һәрбер килгән укучы үзенең яраткан китабын алып укып, кызыклы мактыргыч китаплар алып укыйлар. Китапханәдә күпчелек әдәбият балалар өчен, киштәләрдә рус, татар телендәге китаплар, фондта олылар өчен дә әдәбият бар. Бүген бирегә янәдән балалар килә. Алар әдәби кафе эшчәнлеге белән танышалар. Инде безнең уку залында әдәби дегустация дигән күргәзмә эшләп килә. Меню ярдәмендә теләсә кайсы тәмле китапны алып, сайлап укырга була. Китапханәләр күптән аралашу мәйданына үрелә. Биредә төрле шәхесләр белән очрашулар, мастер-класслар үтә. Иң мөһиме чаралар кызыклы һәм бушлай уздырыла. Рошния Сибатова, Рафаэль Рәкыйпов, Яңалыклар.